Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Әлмәттә 4-нче тапкыр Strike Fest 4.0 дөньяны яхшыга үзгәр дип исемләнгән яшьләр форумы узды. Проект төбәктә волонтерлар хәрәкәтен хуплау һәм үстерүгә юнәлтелгән чаралар сериясын күрсәтә. Чираттагы очрашу иҗади процесслар фабрикасы мәйданчыгында узды. Алсу Әхмәтҗанова теманы дәвам итә. Добро пожаловать на прекрасное, доброе мероприятие Strike Fest 4.0 меняет мир к лучшему! Strike Fest 4.0 җәмгыятьтә уңай үзгәрешләргә юнәлтелгән яшьләр инициативаларын үстерү өчен мөһим майданчык. Әлеге чарада 8 команда катнаша. Алар белән башта танышу тренинги үткәрделәр. Соңрак инде волонтерлык эшенә күчтеләр. Яшьләр форумында катнашучылар арасында тәҗрибәле волонтерлар да, бу эшкә яңа кызыгып килүчеләр дә бар. Я пришла на волонтерство в направлении победы, потому что Мин җиңү юнәлеше буенча волонтерлыкта эш итәм. Минемчә, безнең ата-бабаларыбызның җиңүләре мәңге хәтердә булырга тиеш. Ә бу Strike Festка килгәндә аның исеме үк әйтеп торам. Без дөньяны яхшыга үзгәртергә тиеш. даже этот Strike Fest 4.0 называется «Меняем мир к лучшему». То есть, благодаря этому мероприятию мы сможем поменять мир к лучшему. Мин инде 3 ел волонтер булып хезмәт куям. Бу минем 3нче Strike Fest. Быелгы темасы аның бик актуаль. Волонтерлык эшенә багышланган. Актуальная тема – это волонтерство. Поехали! Пару с новым человеком, совсем новым. Волонтерлар өчен мәшәкать борчу юк. Алар җәмгыятькә файда китереп, коллективта ярдәм итеп, игелекле эшләр эшләргә омтылган кешеләр. Диалог барышында катнашучылар җәмгыять тормышының төрле өлкәләрен яхшыртуга юнәлтелгән перспективалы социаль әһәмияткә ия проектларны эшләделәр. Спикерлар арасында Тимур Сәитов та бар. Ул яшьләргә волонтерлык ул төрле вакыйгалар гына түгел, ә биредә үзеңне үстерергә була дигән фикерне җиткерде. Тимур үзе дә гади волонтердан республика иреклеләр үзәге менеджерына кадәр үскән кеше. Мне хочется, чтобы ребята сегодня услышали, что волонтер... Мин бүген яшьләрнең шуны аңлауларын телим. Волонтерлык ул йөкләмә, бушлай эш кенә түгел, бу тормыш стиле булырга тиеш. Волонтерлык тормышына этәргеч, үсеш бирергә, карьера үстерергә, сәяхәт итәргә, яңа танышлар белән очрашу бирергә мөмкин һәм шулай ук халыкның проблемаларын хәл итүдә. Дать толчок в жизни, дать развитие, дать карьеру, дать путешествия, дать новые знакомства. И, в принципе, волонтерство дает развитие. Как преодоление самого себя, так и преодоление, в принципе, проблем и решение проблем. Бүген Әлмәттә 13 меңнән артык ирекле ярдәмчек исәпләнә. Әлеге очрашудан соң аларның саны тагын да артыр дип ышана оештыручылар. Strike Fest чарасында катнашучылар бүген иртәнге 9-дан алып кичке 6-га хәтле шушы залда эшләячәкләр. Моның белән генә әле бетми. Бу чара үткәннән соң аларга шундый бирем биреләчәк. Әлмәттә аларга 13 октябрьгә хәтле 5 чара үткәрергә туры киләчәк. 13 октябрь көнне инде нәтиҗәләр игълан ителәчәк. Алсу Әхмәтҗанова, Фарис Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ветеран үзәгендә 5 ел дәвамында өлкән яшьтәге гражданнар һәм 18 яшьтән олорак булган инвалидлар өчен көндезге бүлек эшләп килә. Бүлек эше ял итүне оештыруга һәм бу кешеләрнең физик һәм психик сәламәтлеген саклауга юнәлтелгән. Саллыда туңаеннан көндезге бүлек пациентлары бәйрәм оештырдылар. Анда безнең төре төркемендә булып кайтты. Өлкәннәр һәм инвалидлар өчен көндезге бүлек алар өчен гадәти социаль мохиттә вакытларын файдалы итеп уздырырга юнәлтелгән. Биредә алар актив яшәү рәвешен саклыйлар, үзләренең иҗади һәм интеллектуаль потенциалын тормышка ашыралар. Инструктор белән хезмәт дәресләрен узалар, адаптив физик культура белән шөгыльләнәләр. Бүлек пациентлары өчен өйрәнергә һәм дәваланырга бөтен шартлар тудырылган. Монда алар үзләрен өйләрендәге кебек хис итә, иркен, диалогка ачык һәм иҗат итәргә әзер. Сюда в отделение дневного пребывания приходит. Монда көндезге бүлеккә минем кызым йөри, ул инвалид, кызыма бик ошый һәм ул ял көннәренең тәмамлануын түземсезлек белән көтә, монда килер өчен. Этот центр. Дочери очень нравится. Она с нетерпением ждет, даже когда выходные закончатся, чтобы встретиться с ребятами. Катнашучылар бу бәйрәмгә берничә ай дәвамында әзерләнгәннәр, җыр сүзләрен, хәрәкәтләрне ятлаганнар. Менә алар барысы да зур төркем белән сәхнәдә чыгыш ясый. Алар өчен бу җитди адым. До обеда наше отделение посещают наши пожилые серебряного возраста, а после обеда наши ребята, кому 18+.
Күндізгі тұру бүлігіне инвалидлардан қола үлкен ештегілер де юри. Олар да бұл шарада өзлерінің шығышларын тақдим еттілер. Внучка-лапочка рядом идет. Незнакомая думает, мама я. Неизбежен у времени ход. Я не буду стареть. Я упрямая. Күндізгі тұру бүлігіне келерге тілек білдірушілер үшін беріде ишіклер ашық. Елімті үшін телефон 32-50-32. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалқар вақыты Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Ихтияр кіші, қиынлықларны жеңуде қиюлық, физик мүмкінліклері шекленген кішілерге шәнлікнің түрлі өлкелерінде зор оңышларға ерішірге, актив тұрмыш әуіші албарға, һәм өз юлларында қатлаулы бейікліклеріні яуларға мүмкінлік бере. Біздің түрі түркімі Бұлғар шәһәрінде тұрмышыны сөнмәс оптимизмның тірі дәлелі болған кішіні шыратты. Тұрмыш ауырлықларына қарамастан Рәшид Зиятдинов ешәп кенә қалмай, өзінің үрнәге білән илхамландыра біле. Тұрмыш менің тұрмыш китап язарлық. Рәшид Зиятдиновның тоғры досты Шихан хужасы кебек орғанлықны білмей шекелі. Бірге олар Бұлғарда қойны тұрған тұрмышның ойырылғысы зіліші. Мен подъемнарға енді ауыррақ бет енді мінерге мяу deyip дәшәп де сразу тарта башлай. Бұл шәзірәк. Ул һәр вакыт күз алдында. Балалар мәйданчыкларын тизекләндерә, төрле патриотик чаралар, очрашулар оештыра, хәйрия марафоннарында, сугыш хәрәкәтләрендә катнашучыларга ярдәм итүдә катнаша. Аңа карап икенче группа инвалиды дип әйтергә дә теләйләнми. 35 яшендә бәхетсезлек очрагы аның бөтен тормышын үзгәртә. 90нчы елларда аның аягына оталар. Җитди җәрәхәтләр аркасында табибларга аягын тулысынча ампутацияләргә туры килә. Алайда Рәшид Зайнетдинович югалып калмый, үз машинасын үзенә яраклы итеп инструктор һөнәрен дәвам итәм. 22 елдан артыгы белән 18 елын мен аяқсыз килеш өйрәтеп жүрдем. Водительләр әзерләдем. Укучыларым бик күп минем. Таралдылар Татарстан, Россия буенча чит илдә дә баралар хәзер. Зәңгәр китапны сатып алган вакытта әйтәләр, нәрсәгә аласың, ул кирәкми, барыбер аны бер кеше карамый да, без укыганыбыз да юк, бер кеше укыткан да юк ди. Безне Рәшит абый ул китаптагы бер хәрефне калдырмыйча, бөтенесен аңлатып, җентекләп, бөтен кешенең нине барып җитсен, күңеленә барып җитсен, аңласын өчен бөтенесен эшләде. Ә инде йөртү таныклыгы алгач та хәзерге вакытта да мин аны һәр вакытта да күз уңында тотам. Рәшид Зиятдинов Спас районының запас сугышчысы, Шик сакчылары иҗтимагый оешмасының рәисе булып тора. Моннан тыш балалар сәламәтләндерү мәгариф үзәгенең өстәмә белем бирү педагогы. Укучыларга киокушин карате дәресләре алып бара. Ел сайын чаңгы ярышлары буенча Татарстан Республикасы чемпионатында да катнашам. Бұлай жери алмайм, мен қатнашқаным лыжня Россияда бір тағы сыңар аяқ білән генә. Но бик авыр таяқ бата, жығыласың. Шулай аннар мен отырып, тоқта мен айтам, кішкене шақта шанаға отырып, менә бұлай жеридер екі таяқ білән әтінем. Шулай ойладым да, ясадым, мен ледян қалдым, бір күттім шаңғылар, шулай жери башладым мен ярышларда. Әқыры шырда ул шулай ук үз конструкциясендәге велосипедта йөри һәм төрле километраждагы вело йөгерүләр оештыра. Быел исә җиңүнең 80 еллыгы уңайыннан 80 километр озынлыктагы маршрут узган. Ульян өлкәсенә, Старомайны, аннар Казанга барып кайттым. Менә узган елны бит инде мен Болгар, Алексеевск, Балык бистәсе, Лаеш, Болгар әйләнеп кайттым. Аллага Тәгалә исәнлекне бирсә, тагын мөмкинлек булса, Алла берсә, минем әле максатларым бар. Нурлатка барасы килә, менә үземнең Кама тамагына Ульян аша, Боа, Ульяновск әйләнәсе килә. Спокойно нам, как прежде, не сидится, тревоги в жизни также нередки. Аның гаиләсе төп таянычы һәм илһам чыганагы. Нәкъ менә аларның ышанышы аңа көннән-көн алга барырга, бар киртәләрне җиңәргә ярдәм итә.
Ел сайын 1 октябрда бүтін дүниеда халыкара өлкөннәр көне яки игелек һәм хөрмәт көне билгеләп үтелә. Бу көнне без өлкән буын кешеләренә хөрмәтебезне һәм ярдәмебезне җиткерәбез. Яшькә карамастан, көмеш яшьтәге кешеләр хәзердә актив тормыш алып бара. Бәйрәм уңаеннан безнең телекомпаниябез үз ветераннарын котлады. Элекке хезмәттәшләр яшьлекләренә кайтып, үзләренең эш көннәре, телекомпанияләрендәге иң истәлекле мизгелләре белән уртаклаштылар. Моннан тыш, чәй өе ясау буенча мастер-класста катнашып, үз куллары белән ясаган истәлекле сувенирны үзләре белән алып китә алдылар. Бәйрәм чәй ише һәм күңелле әңгәмә белән тәмамланды. Өлкәннәр көне уңаеннан җылы очрашу Кама Исмәгыйльдә дә узды. Бүген биредә тормышка гашыйк пенсионерлар яши. Авыл башлыгы сүзләренчә, алар иҗтимагый тормышның иң актив катнашчылары. Бүген Кама Исмәгыйль авылы җирлегендә 600 кеше яши. Шуларның 200-е пенсионерлар. Димәк, бүген авылдашларның 3тән 1 өлеше лаеклы бәйрәмнәрен бәйрәм итә дигән сүз. Бәйрәм көнендә очрашу башлангыч мәктәп фойесында узды. Табын түрендә авылның хөрмәтле аксакаллары һәм ак әбиләре. Һәрберсе тырыш хезмәтләре белән үрнәк тормыш юлы узган. Күбесе әле дә сафта. 15 ел китте эшли башлаганым ветераннар советында. Бик тә яратып башкарам эшемне. Ширләмәгәндә авыртмаганнан бер нәрсәсе дә юк. Аллага шөкер. Без инде үзебезнең головабыз белән инде Айсылу Зуфаровна белән берлектә бик тә тату итеп эшлибез. Бер-беребезне аңлап. Безнең менә мәдәният йортында нинди чара үткәрелсә дә, анда безнең өлкәннәребез. Хәзерге вакытта бит инде безнең илебез тыныч түгел. Анда да безнең шилтәр бәйлиләр, анда да өлкәннәребез катнаша, бик күп йөриләр, 20ләр, 30лап кеше булалар. Менә бит аларның активлыгы яшьләргә үрнәк булып тора. Очрашуга килгән өлкәннәргә район советы бүләкләрен тапшырдылар. Авыл советы депутатлары әзерләгән күчтәнешләр дә ияләренә барып җитте. Мул табыннар артында очрашу мәдәният йорты үзешчәннәре концерты белән үрелеп барды. Ләдифә Нугманова, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 23-нче янгын сөндерү бүлегендә исә өлкән хезмәттәшләрен үзләренә чакырып кунак иттеләр. Шулай итеп, хезмәт ветераннарына 60 елга якын тарихы булган коткару бүлегендә булган үзгәрешләрне үз күзләре белән күреп китергә мөмкинлек булды. Очрашуга килгән бу абый-апалар яшь гомерләрен янгынга каршы хезмәткә багышлаган коткаручылар. Һәр почмагына чаклы таныш һәм якын булган предприятиедәге кечкенә генә үзгәрешләргә дә куанып алар туган оешмаларын карап йөриләр. Аеруча музей почмагы кызыклы. Биредәге һәр экспонат үткән яшьлеккә сәяхәт ди алар. Я 10 лет диспетчером отработала и 26 лет потом старшиной. А потом резко заболели коленки, бегать не могу. И ушла на пенсию, но я очень рада, что я здесь столько лет проработала. Вот нас в год по несколько раз приглашают, как почетных людей. Минем яшьлек еллары бөтенесе шушында узды инде. Бик күңелле эшләдек без. Яшь чагында, секретарь чагында инде менә бүгенге соревнованиялар булды бит. Шул соревнованияларда секретарь булып та йөрдем инде. Нарасың у вакытта машинкалар искиде бит инде, компьютерлар жок инде, дыңгыр-дыңгыр печатать иттеләр бик күп, конечно, но шулай булса да, яшьлек еллары булгангадыр да бик күңелле булды, бик рәхәт эшләдек. Монда очрашулар биредә ел сайын уза. 23-нче бүлек янгын сөндерүчеләре өчен бу үткәннәргә рәхмәт билгесе. Бүгенге көндә инде без өлкән буын вәкилләрен дә чакырдык, хөрмәтле ветераннарыбызны. Алар да бүген бездә кунакта булып киттеләр. Аларның үзләренең тарихларын сөйләделәр. Үзгәрешләр турында бик техника, безнең инде яңартылган техникалар, связь чаралары инде бөтенләй бер шушындай мотор җиһазландырылган җылы биналарда шушы эшләрне башкаруларга бик сөенделәр. Үзләренең күптәнге тарихлары белән бездә Казакъстандагы яшь буынга үзләренең киңәшләрен бирделәр. Бүген 23-нче янгын сөндерү бүлегендә 40лап хезмәт ветераны исәпләнә. Алар белән очрашу буыннар арасындагы күперне ныгыта дип очрашуны оештыручылар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Савин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Өлкәннәр көне уңаеннан Азнакайда да күп чаралар үткәрелә. Һәр оешма предприятиянең хезмәт коллективлары үз ветераннарын хөрмәтли. Шәһәрнең балалар иҗаты үзәгендә узган чарадан Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина.
Бәйрәм залы төрле оешма, предприятиеләрдә эшләп, бүгенге көндә лаеклы ялда булган. Шул ук вакытта әле дә актив хезмәт алып баручы өлкәннәр белән тулы иде. Катнашучыларны бәйрәм белән район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов та тәбрикләде. Иlimizin ныклыгын, күчен 90-нчы елларны узган кешеләр, бөтенесе дә сезнең куллар белән эшләнде. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген районда барлыгы 16432 өлкән яшьтәге кеше яши. Алар тормышның төрле катлаулы вакытларында район үсешенә үзләреннән зур өлеш керткән, көчле рухлы, фидакар хезмәт ияләре. Очрашу барышында ветераннарга дипломнар, бүләкләр дә тапшырылды. Biz biрешмәдек, йыгылсак торып киттек, еламаска тырыштык. Без мәктәпләр салкын булса да укырга тырыштык. Кайда ярдәм кирәк, без шунда бардык. Без кырда, фермада, олыларга ярдәмдә, төрле концертларда үзебезчә уен таптык. Азнакай ветераннар советы республика һәм Рәсәй күләмендә үзенчәлекле урынны алып тора. Алар район тормышында һәрчак актив катнашып килә. Бүгенге көндә төрле түгәрәкләрдә йөриләр, спорт белән шөгыльләнәләр, мәдәният үзәкләрендә чыгышлар ясыйлар, үзләре дә катнашалар. Тантаналы чарада өлкән буын хөрмәтенә җылы теләкләр күп яңгырады. Чара күңелле музыкаль чыгышлар белән үрелеп барды. Өлкәннәрне хөрмәтләүгә багышланган бүгенге чара әле башлангыч кына. Районда өлкәннәр көненә багышланган айлык игълан ителде. Димәк, ветераннар белән аралашу алга таба да дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарлышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең дә сау булашабыз. Исән сау булыгыз.